Зәйдә куәтле пар газ җайланмасын төзүгә керештеләр. Бу вакыйга уңайыннан истәлек билгесен ачу тантанасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Россия энергетика министры Александр Новак катнашты. Проект чит ил җиһазлары базасында тормышка ашырыла. Ул көчле газ һәм пар турбиналары, генераторлар һәм парны утилләштерү казаны белән тәэмин ителәчәк. Эшләр 2023 ел ахырына тәмамланырга тиеш. Как известно, Заинская ГРЭС – это очень крупная электростанция в Российской Федерации и является системообразующей для объединенной энергетической системы Средней Волги. И в целом для нашей энергетической системы электростанция уже работает почти 6 десятков лет. И, конечно же, вот мероприятие сегодня, связанное с закладкой нового энергоблока, дает новую жизнь и новое дыхание. Яңа энергия блогы 40 мең кеше яшәгән Зәй шәһәрен җылылык белән тәэмин итү өзеклеге куркынычын киметә. Гидроэлектростанциясе районның бердән-бер чыганагы. Яңа энергоблокны төзү Россия хөкүмәте карары белән ел башында заманчалаштыру проектлары исемлегенә керде. Әлеге карар Россия һәм Татарстан президентлары ярдәмендә кабул ителде. Это очень важный проект в целом не только для энергетики нашей республики, в целом, вот как министр сказал, для энергосистемы всей нашей страны. Данный проект будет реализован своевременно, качественно, и районная администрация городская, и республика, правительство, и компания Татэнерго способны реализовать этот проект. Он будет у нас на приоритете. И хочу пожелать, чтобы эта станция, мы ее ждем, она будет давать 7 миллиардов снижения стоимости в первой зоне, 7 миллиардов рублей в год. Зәйгә эш сәфәре вакытында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Россия энергетика министры Александр Новак, Бөек Ватан сугышы ветераны, Татарстан энергетикасы ветераны Леонид Маштаков белән дә очраштылар. Рөстәм Миңнеханов Леонид Маштаковка республиканың энергетика тармагын үстерүгә керткән зур өлеше өчен рәхмәт белдерде һәм ТСР төзелүгә 100 ел медален тапшырды. Александр Новак үз чиратында Зәй ГРЭС ветеранын Россия энергетика министрлыгының 1-нче дәрәҗә медале белән бүләкләде. Борис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Зәй шәһәре.